Assalamu alaikum muhterem milletbeşlerimiz. Türlü tübeklerde yaşayışı halkımız turmuşunda hem yaşayışında bulgan kayber vakıgalar hem işraşular bilen tanıştırığımızda devam ederiz. Siz Tatarlar tapşırın qarıysız bugünkü çıkarılışta. Meskev'de Ramazan şatırı. Her yıl tırışamındakilerge buluşurga volontör gibi. İski Tukmaklı'da seletli halk yaşıyor. Tilegen bolsa, ilham bolsa bütün nösögede ölgürüp bolar. Dostluk ansambline 35 yıl. Менә мондый шараларга килегез, катнашыгыз. Biz sizni куандырып, сәхнәгә дә чыгарабыз. Tapşırığımız ahırında Kreşçiler sahifesi. Анда ул вакытта Шамиевка бүләккәнә бер волейбол дигән айгыр, анда тып килдем. Dua hem takvalık ayı. Müslüman kardeşlerimizin Ramazan ayı devam etti. Meskev'nin Cami Mescidinde yıldağışa Ramazan şatırı uzlaştırılgan. Bu medeni hayriye proyektini Россия Müslümanları Diniye İdaresi hem Meskev hükümeti uyuşturgan. İftar, din kardeşler bilen oralaşu, münecetler oku. Ramazan şatırından Meskev'deki haberçilerimiz yerden bilen hazırlanan reportajını takdim ederiz. Мәскәүдә Рамазан шатыры ишекләрен ачты. Хәзер ул һәр кич кунаклар кабул итәргә әзер. Алар өчен аш-сыйдан тыш төрле тәкъдим итү кичәләре һәм кызыклы очрашулар каралган. Төрле төбәкләр һәм мөселман илләреннән килүчеләр шатырда мәдәни үзенчәлекләре турында сөйләячәк, милли ашлары белән сыйлаячак. Быел да шатыр гадәттәгечә Мәскәүнең Мемориаль мәчете территориясендә урнашкан. Әшһәду анна Мухаммадар Расулуллах. Ковид сәбәпле шатырда бер вакытта 270 кешедән артык җыелырга ярамый. Көн сайын төрле темалар күтәрелә. Бүгенге очрашу дар мәдәни дини үзәк оешуының тарихына багышланган. Шулай ук мөселманнарга гаилә хокукларын һәм психологияны белү зарурлыгы турында да сөйләштеләр. Культурный центрыбызны ачтык 5 ел элек. 5 ел ул Мәскәүдә хезмәт итә. Ул Россиядә беренче ачылган шундый форматта культурный центр. Рамазан шатыры Россия мөселманнары диния нәзарәтенең хәйрия проекты. Оешуына 10 елдан артык. Кичәнең мәдәни агарту өлеше дугалар уку һәм бәйрәм ифтары белән дәвам итте. Һәр ризык шәхси тартмада бер тапкыр гына кулланыла торган савыт-саба бирәләр. Куркынычсызлык кагыйдәләре бәйрәмнең ямен җибәрми. Монда без күрәбез икән декорацияларны, вагазларны, ямле җырларны, культур программасы бик минаши, разнообразный. Һәр ел тырышамындакиләргә булышырга волонтер кебек, участник кебек. Волонтерлар ел сайын биредә очраша. Хәйриячелек белән һәркем шөгыльләнергә мөмкин. Мин монда башка волонтерларга булышам, ашларны таратам, шәйләрне таратам. Мин 9-нчы сыйныфта булганда ислам диненә килдем. Сәләтле балалар академиясе укучыларының чыгышы кичәне тагында бизәде. Мин килдем детский академия белән, ланнар белән, алар монда шигырьләр сөйлиләр, нашид җырлыйлар. Вот алар белән мин килдем бүген. Бездә татарлар күбесе һәм бездә үзгә дә милләтләр бар. Традиция буенча Рамазан шатырында Татарстан Республикасы кичәсе дә булачак. Эльвира Хөснетдинова, Динә Газалиева, Татарлар, Мәскәү. Авылыбызның ямен, суы тәмен беләм, шуңар күрә сөям җаным тәнем белән. Бийек Тукайыбызның әлеге шигырь юллары Башкортстанның Кушнарин районы Иске Тукмаклы авылында яшәүче милләттәшләребезгә дә туры киләдер. Бирдә гомер иткән халык элек-электән үзенең тырышлыгы, дәрте, туган тамырларын ихтирам итүе белән билгеле. Авылда һәр вакыт тормыш кайный. Күптән түгел генә төрле сәләткә бай милләттәшләребез мәдәният йортында әдәби-музыкаль кичә үткәргән. Әлеге тамашаны хайран калып хәбәрчебез Миләүшә Латыпова карап кайтты. Безнең якта гына кунакны «Әссәламу алейкум» дип дәшәм. «Ва алейкум сәлам» алам җавапны. 300 елга якын тарихы булган Иске Тукмаклы авылы заманында Кушнарин районында гына түгел, тирә-як төбәкләрдә дә киң билгеле була. Биредә зур сәүдә үзәге, базар эшли. Тырыш авыл халкы читтән килгән сәүдәгәрләрдән калышмыйча үзләре җитештергән товарны да сата. Гасырлар узса да, ата-бабалардан күчкән тырышлык һәм зирәклек милләттәшләребезгә бүген дә яратып дөнья көтәргә ярдәм итә. Безнең Иске Тукмаклы авылы 1730 елда барлыкка килгән. Но фаразлар буенча инде ул бу
мәгълүматларга караганда шул җылына гына барлыкка килгән дип әйтеп булмый. Халык борынгырак яшәгәннәр, күчеп килгәннәр. Күпчелек безнең авылда татар халкы. Бүген авылда 600-дән артык кеше яши. Иске Тукмаклы үзенең спортка мөкиббән киткән егетләре һәм кызлары белән дә билгеле. Биредә РСФСРдан беренчеләрдән булып милли көрәш буенча спорт мастеры исемен алган Фәнис Каддусов туып үскән. Узак еллар яңа буын көрәшчеләрен тәрбияләгән ул. Иске Тукмаклы авылында тарихка бәйле символлар саклана. Шул ук вакытта авыл халкы милли тамырларга да зур игътибар бирә. Әйтик, әлеге вакытта милләттәшләребез туган телдә оештырган бәйрәмдә катнаша. Иске Тукмаклы авылы мөстәкыйль тормыш белән кайный. Биредә яшәүче актив татарларның Ак Калфак исемле үз оешмасы да бар. Мин эшли башлаганнан алып Садретдинова Зелена Гаппасовна кечкенә генә калфаклар чигеп алып килгән иде. Шушы калфакны әйдәгез Ак Калфак исеме кушабыз дидек. Без инде ул җырга дип баштарак җырга калфаклар кигән идек. Шуннан соң шушы ансамблебезгә исем булып тагылды. Килгән кунакларга авыл халкы Туктамамның Өзелмә җыр дип аталган әдәби музыкаль кичә тәкъдим итте. Өлкән коллегаларыннан калышмаган нәни артистлар исә сәхнәдә дә, өйдә дә эшләргә өлгерә икән. Мине нем өйрәтте сыер саварга. Сыердан курыкмыйсың? Юк, мин аннан курыкмыйм. Мин аны ашатам. Мин аны яратам. А миндә куян бар. Мин аны бодай белән ашатам. Аның исеме Ари. Авылның иң өлкән буын вәкилләренең берсе 54 ел элек килен булып төшкән Сөембикә Лукманова. Ул гомер буе сәүдә өлкәсендә эшләгән. Бик авыр хәлләр булды, товар җиткереп булмады халыкка. Никебек дёмадан барып товар ташыдык. Шушыннан соң арткан товарны безне чыгарып җибәрәләр, базарларга сатарга, Нефтекамыга кадәр барып товар сатып йөрдек. 45 елга якын иңгә-иң атлаган Лукмановлар гаиләсе сәхнәдә дә бергә. Рамил Лукманов заманында мәктәп директоры да, сәүдәгәр дә булып эшли. Лаеклы ялга чыккач, театр сәнгатенә мәхәббәте уяна. Укытучылар белән без концерт куядык, елда 2 шәрне, Иске Тукмаклы мәктәбендә укытканда. Менә шунда инде минем артистлык ачылды дисәк тә була. Безнең һәр вакытта да сәхнә иде. Шаярышып та сөйләшәбез, җылашып та алабыз, төрлечә булып китә. Авылның күренекле шәхесләре рәтендә композитор Роза Якупова. Күптән түгел ул Казанда узган яңа татар җыры конкурсында иң яхшы балалар җыры номинациясендә Диля Булгакова белән берлектә язылган Җәй кызы композициясе өчен беренче премияга лаек булды. Телегем булса, илһам булса, бөтен нәрсәгә дә өлгереп була. Минем телегем күп, чыгып бетмәгән моңнарым күп. Шуның өчен мин тизрәк халкыма бирергә тырышам. Иске Тукмаклыда яшәүче милләттәшләребез бердәм булып ата-бабалардан калган мираска тугры калу, авылның җанын саклап калырга ярдәм итәчәк дигән фикердә кала. Башкортстанның Кушнарен районыннан Миләүшә Латыйпова, татарлар. Хөрмәтле тамашачыларыбыз, сез татарлар тапшыруын карыйсыз. Программабызның икенче өлешендә. Дуслык ансамбленә 35 ел. Менә мондый чараларга килегез, катнашыгыз. Без сезне куандырып, сәхнәгә дә чыгарабыз. Тапшыруыбыз ахырында көрәшчеләр сәхифәсе. Анда ул вакытта Шәймиевкә бүләк кенә бер волейбол дигән айгыр, анда тотып килдем. Үзбәкстанда яшәүче милләттәшләребез татар мәдәниятен һәм гореф-гадәтләрен саклау буенча актив эшчәнлек алып баралар. Бердә шулай ук бик күп татар милли ансамбльләре эшли. Аларның иң дәртлесе һәм өлкәннәреннән берсе дуслык иҗади берләшмәсе. Бу татар башкорт ансамбле тамашачыларны инде 35 ел дәвамында үзенең якты чыгышлары белән сөендерә. Шушы көннәрдә берләшмәнең концерты узды. Ансамбль үзенең тугры тамашачысына күңелле биюләр һәм моңлы җырлар бүләк итте. Бәйрәм башланганын залдагылар зур түземсезлек, дулкынлану белән көтәләр. Бирегә җыелуның да сәбәбе җитди. Дуслыкка 35 ел. 35 ел элек Рәйсә ханым Баймурзина дуслык исемендәге татар башкорт иҗат оешмасын оештыра. Ансамблебездәге яшьләребез төрле конкурсларда, фестивальләрдә катнашып, лауреат исеменә лаеклы булдылар. Алар менә шушы
җырларыбыз, биюләребез, шигырьләребез аша үзебезнең телебезне, милләтебезне, динебезне, гореф-гадәтләребезне яратырга, хөрмәт итәргә өйрәнделәр һәм өйрәнәләр. Чараны сәламләү һәм котлау сүзләре белән мәртәбәле кунаклар ачып җибәрде. Алар арасында Татарстанның Үзбәкстандагы вәкиле, Татар мәдәни үзәге рәисе, Үзбәкстандагы Россотрудничество җитәкчесе һәм башкалар. Бәйрәм ансамбльләрнең җыр биюләре белән дәвам итте. Чыгыш ясаучылар арасында яшьләрнең күп булуы аеруча сөендерә. Бу чаралар яшәргә кирәк ни өчен? Чөнки һәр яшьләр үзенең гореф-гадәтләрен белмәсә, үзенең тарихын белмәсә, аның киләчәге юк. Шуңа күрә бөтен кешегә әйтәсе сүзләрем, менә мондый чараларга килегез, катнашыгыз. Үзбәк, рус, башкорт һәм әлбәттә яраткан татар җырлары. Тамашачылар да артистларга кушылып җырладылар, биеделәр. Кичәнең ахырында концертта катнашучыларның барысы да ансамбль җитәкчесе, Татарстан һәм Башкортстан республикаларының атказанган мәдәният хезмәткәре Рәисә Баймурзина белән бергә "Әй дусларым" җырын башкардылар. Азмы, күпме, 35 ел дуслыкка тулды. Күпме яшьләр, күпме олылар ансамбльдә катнашты. 5 яшьтән башлап 55 яшькә кадәр. Айза Шаймарданов, Сәрвиназ Каримова, Татарлар, Үзбәкстан Республикасы. Татар көрәше һәм ат. Аны ат өстендәге көрәшче дияргә булыр иде. Сүзебез Фирзәр Гыйниятуллин турында. Бүген ул көрәшләр сәхифәсенең каһарманы. Героебыз бик яхшы җайда ат өстендә үзен белә башлаганнан бирле. Тагын шунысы да бар, ул чабышкы атларны үзе тәрбияли. Иң беренче булачак чабышкының генетикасы өйрәнелә, гәүдә төзелеше, шулай ук тагын бер мөһим фактор аяклары тулысынча сәламәт булу. Ат кына түгел, җайдак үзен дә формада тотарга тиеш икән. Мисал өчен 2 яшьлек атка 55-57 килограмм үлчәү авырлыгындагы җайдак кына утырырга хокуклы. Атның яше арткан саен җайдакның авырлыгы да арта. Бик җитди спорт төре. Чабар алдыннан чабып килгәннән соң да үлчәнергә кирәк икән. Кыскасы, көрәштәге кебек авырлык куганнан соң үлчәнеп алгач, тамак ялгап рәхәтләнеп ял итү юк монда. Шаеву. А ну, положь на место. Казан сабанты зур булып үтә инде ул. 2004 елда 2 яшьлек Панфаран дигән айгыр белән отып беренче алдым. Анда ул вакытта Шаймиевка бүләккәнә бер волейбол дигән айгыр, анда тотып килдем. Бөтенсе килделәр, бөтен судьялар бу 2 яшьлек ат түгел дип тикшерә башладылар. Карадылар, әйттеләр 2 яшьлек. Әти инде шатлыгыннан анда беренче машина АК. АК түгел безнең Жигули семеркае астында. Әти шатлыгыннан инде нишәгәлми. Уйламаган җирдә мин авыл малае, башы шапка, аягында буты, ат өстендә бөтенсе опытный жаккилар, кемнәр Мәскәүдән кайткан, еллар буе чапкан, опытный. Без инде авылча инде. Аннары 2005 елда таган АК тубалны шул Казан сабантыйында. Ләкин вакыт узган саен, яшь барган саен бер авырлыкны тоту, диетада утыру катлаулырак ди Фирзәр. Шуңа ул соңгы елларда татар көрәшенә килә. Хәзер келәмдә ярыша. Шулай ук нәтиҗәле. Фирзәр Сәгыйть улы Гыйниятуллин 1990 елның 11 июлендә Теләче районы Олы Миша авылында туган. 60 килограмм авырлык үлчәвендә көрәшә. Милли көрәш буенча бер тапкыр Татарстан чемпионы, бер мәртәбә Россия чемпионы. 2017 елда Татарстан Республикасы авыл хуҗалыгы турниры җиңүчесе. 2019 елда дөнья чемпионы. Халыкара класслы спорт остасы. Тагын шунсын да өстәп әйтергә кирәк, көрәшкә ул ат чабышын ташлаганнан соң гына килми, аңа хәтледә келәм белән дус була. Көрәш канында 3 буын көрәшче алар, гаиләдә 4 бала үскәннәр. Әтиләре Сәгыйть Гыйниятуллин кечкенәдән үк 4-сен дә көрәшкә өйрәтә. Беренче тренерлары дисәк тә һич арттырусыз. Балалар өчен кайда нинди көрәш ярышы бар, бөтенесендә дә катнаша идек ди Фирзәр Гыйниятуллин. Көрәштәге уңышлары өчен иң беренче әтисенә рәхмәтле булса, 3нче буын туганы Рәфис
Сәмигуллин һәм абыйсы Илдар Гыйниятуллинның да Фирзәрнең көрәш дөньясына кереп китүенә тәэсирләре зур була. Келәмгә бер кайчанда мин аны җиңәм дигән уй белән керергә ярамый ди Фирзәр көндәшләре дип Рузил Ганиев, Нәфис Миннебаев, Илсур Гыймадетдиновларны атаса, инде хәзер 60 килограмм үлчәү авырлыгында яшьләрнең күп булуын да билгеләп үтте. Алар яшь һәм көчле булулары белән отса, без тәҗрибәлерәк ди Фирзәр. Көчле белән көрәшкәндә тоже бит шунысы бар. Кемдә көчле малай, аңа уже техника эшләр кирәк. Кемдә гибкий малай, аңа уже һәр кешегә стратегия төзеп уже эзләнә кирәк. Подход кирәк һәр кешегә. Бүтән кешегә дә кадәндә күтәреп аттым түгел, һәр ала сине өйрәнәләр. Хәзерге заманда видеога төшерәләр, карыйлар, өйрәнәләр, һәр син нәрсә эшлисең, шуңа каршы контр-атака эшлиләр уже. Шуңа гел көрәшне шуң өчен гел үзгәртеп тора кирәк безгә. Теге прогиб эшлисең, опережение эшлисең. Тренерлык тәҗрибәсе дә бар. 2 ел дәвамында 2018-2019 елларда Теләчедә балаларны көрәш серләренә өйрәтә һәм шактый уңышлы һәм нәтиҗәле остаз. 2019 елда үземнең ученик Марлин Эмиль тоже минем татарын отты, Россиян отты, первенство мирен отты. Шул бер көнне икебез дә чемпион калдык. Үземнең теге эшләгән эш күренгәч инде үзеңә шуңа сокланасың, дөрес юлда дип тырышасың инде. Яшь малайлар калды, первенство мирларда бу Актанышта үтә торган Шаймиев призына уткан малайлар булды. Сеңлекәш Россиян отты. Хәзер дә тренер булып эшләү теләге бар, аның тик фермерлык эше күп вакытны ала ди. Җайдак булудан туктаса да атлар янында. Татарга ат тәүге мәхәббәте кебек кадерле. Бүгенгә менә шулар, хөрмәтле тамашачыларыбыз. Без һәр вакытта сезнең белән элемтәдә. Татар булуыбыз белән горурланып, киләчәккә якты өметләр белән яшик. Йорт-җирләрегезгә иминлек сезнең. Сау булыгыз.